Мин әзер. Аха, яхшы. Башлап җибәрәбез. Әйдә. Сиңа ничә яшь? Миңа 29 яшь. Бүген иртән нәрсә эшләдең? Иртән тордым, уяндым, бала белән уйнадым, ашадым, кахва эчтем. Монда килдем. Татар телендәге иң яраткан сүзең? Милли. Ә иң яратмаганы? Яратмаган сүз. Белмим, анда юк. Начар гадәтең? Начар гадәтем ялкаулык. Иртәгә үләсең дисәләр, бүген нишләр идең? Сәбиттә йөрерим. Син сатып алган иң кыйммәтле әйбер? Сатып алган иң кыйммәтле әйбер авиабилет. Иң кыю адымың? Тәкъдим ясадым өйләнергә. Шулайдыр. Синең өчен иң шәп ял? Минем өчен иң шәп ял, минем өчен иң шәп ял ул табигатьтә ял итү. Диңгез янында, таулар янында, гостиниста түгел, палаткада, палатка, гитара. Нәрсә өчен үкенәсең? Бер нәрсә өчен дә үкенмим. Кызыңның кем булуын теләр идең? Аның тавышы бик каты, минемчә җырчы яки музыкант булыр дип уйлыйм. Ләкин кем булырга тели, шул булсын. Вакыт күрсәтер. Син иң шәп башкара торган эш? Иң шәп башкара торган эш йоклау. Син эшли белми торган эш? Үй төзи, белмим. Син иң хөрмәт иткән шәхес? Иң хөрмәт иткән шәхесләр әти һәм әни. Хатының белән кайда таныштың? Без укыдык бер класста. Менә шунда мәктәптә таныштык. Сәяхәткә үзең белән һәрчак нәрсәне аласың? Хатын, бала, GoPro, акча һәм яхшы кайф. Син эшләгән иң зур акча? Иң зур акча белмим, бер 50 мең тирәсидер. Син туктамыйча ашый ала торган ризык? Менә әлегә бүгенге көнгә ул казылык. Мин казылык ярата башладым. Син булган соңгы ил? Соңгы ил ул Таиланд. Нәрсәдән куркасың? Мин еланнардан бик куркам. Нәрсә өчен борчыласың? Экология өчен борчылам. Син бер кайчан да нишләмәячәксең? Мин бер кайчан да кахваны шикәр белән эчмәячәкмен. Яраткан киемең? Яраткан киемем ул җәй көне кия торган кием. Кыш көнен яратмыйм. Үзеңдә яратмаган сыйфат? Ялкаулык. Безнең белән хушлашкач нишлисең? Утырам машинага, кайтам өйгә, ашыйм. Яхшы. Шуның белән шул безнең 25 сора бик зур рәхмәт. Рәхмәт. Йоу. Нормально? Яхшы килеп чыкты, Илназның чик сиңа. Тизләтербез, если что.